Әдибәне 70 яшидә фани дөньяда калдырып узып китте. Күңеленә килгән шундый уйдан сәерсенебрәк куйды ул. 70 яшьлек карчык буламмыни инде мин? Әмма карчык дигән сүзне аның күңеле бүген дә кабул итәргә әзер түгел шул. Ул үзен моннан ярты гасырлар элек ничек хис иткән булса, бүген дә шундый. Аның әле дә элеккечә канатларын җәеп күкләргә күтәреләсе килә, яшел болыннарга ятып аунысы, таудан түбән тәгәрисе килә. Нигә санап торырга? Һәр кемгә таныш халәтләрдер ишенде булар. Бер кемгә дә сиздермичә генә үлепләр гашык буласы килә әле аның, яратасы килә. Ләкин тирә-ягында аның бу халәтен аңлардай бер генә зат юклыгын да белә ул, күреп тора. Әгәр дә мәгәр шушы теләкләрнең берсенә генә буйсынып, бер генә гамәл кыла калсаң да, бу карчык акылын җуйган икән инде, дияргә бик мөмкиннәр. Әдибә тәрәз каршысына килеп басты. Анда яз, анда апрель, ашыгып җир өстенә чыккан үләннәр көндезге кояшта иркәләнә. Көннең төне дә бар шул, салкын, караңгы. Әдибә үзен ялган өстендә тоткандай тирә-ягына каранып алды. Ул бит моннан 50 еллар элекке кебек фикер йөртми икән ич. Ул чакларда аның башына бер генә дә самими яшеллек, нарасый матурлык дигән уйлар килгәне булмады шикелле. Матур инде ул. Вәссәлам иде. Болыннарда хәтфә үлән өсләреннән йөгереп узганда, шундый рәхәт иде, һәм шул матурлык, шул рәхәтлек тагы да икенчесенә, тагы да матуррак, тагы да рәхәтрәгенә генә әйди. Авылда ям-яшел Далбас тауыннан тәгәрәп төшеп, шулт итеп суга чумгач та, тукталмый агып бара. Су өстеннән зәңгәр күккә кошлар иленә, биеклеккә карап юлын дәвам итә иде. Хыялында кошлар белән рәхәтләнеп очып йөри. Мондый ләззәтне татымаган кеше үзен җирдә яшәдем дип әйтә ала микән? Әдибәнең бүген дә биеклектә тургай җырын тыңлый тирбәләсе килә. Тирбәлә дә ул, тик шул халәтен башкалар белән генә уртаклаша алмый. Кинәт карчыкны сискәндереп, кеше тәрәз ачылып китте. Әдибә чак тайпылып өлгерде дә, нәрсә белсен, җил берни белми ул, дип Хәсән Туфанның шигъри юллары белән сөйләнеп алды. Аңа юка күлмәктән генә торуын искәртергә теләгәндәй тәрәзәдән җил бәреп керде. Нәк сабый чагында әнкәсеннән ишеткән сүзләре белән бөтенләй уйларымны бүлде, мөртәт дип тиргәнеп алды да чәйнеккә үрелде карчык. Үзенә җитәрлек кенә чамалап су салды һәм кайнап чыгуын көтеп, кабат тәрәз алдына килеп басты. Анда 5 катлы йорт түбәләрендә узып үскән карт өянкәнең шәрә ботакларын җил тарткалай иде. Хас өзеп алырга тырышкан сыман инде. Тирәкнең кул бармаклары кебек 5 тармагы бар икән бит. Астагырак икесе исә нишләргә инде дип гаҗизлектән аерылган кулларны ук хәтерләтәләр. Тирәкнең җиргә якынрак ботакларыннан сузылган нечкә агач җепләре тәүге үләннәрне сыйпарга иткәндәй әле алайга, әле булайга талпыналар. Тик җитәлми аларның буйлары җиргә. Тирәк кенә 40 катлы кайрысына төренгән дә тып-тын басып тора. Моннан 50 ел элек бу тирәкнең төпкә якынрак ботаклары үләннәр белән үбешә иде. Ул чакта бу тирәк янына ак күлмәкле кыз белән бер егет туктала иде. Әдибәнең шул мөхәббәт төенчекләрен тагы бер күрәсе килеп, тәрәзгә иелде дә үзе үк көлеп тә җибәрде. Яфраклары юк бит әле тирәкнең, кем шәрә тирәк төбенә тукталсын инде? Аннары аскы ботаклары да ул чактагы кебек җиргә тияр тимәс түгел, ям-яшел мөхәббәт йорты ясый алмыйлар шул инде. Артык югары күтәрелгәннәр. Тагы уйлар өермәсе бетереп алданы. Кара инде, сәер бу дөнья, дип үз уйларына үзе каршы төште ул. Биек үскәч җиргә үрелеп җитә алмыйлар. Мөхәббәт йортыда төзи алмый тирәкнең ботаклары. 5 бармакны хәтерләткән 5 ботагы да бик биектә, һәм инде алар бик тырышсалар да, җил уңайына булса да бөгелеп, тирәкнең картлыгын
каплый да алмыйлар. Чәйнек сызгыра башлады. Әдибәнең күз карашы чәйнек астын сүндергә дип үрелгән кулларына тукталды. Аның кул аркаларын нәкъ шул тирәкне каплаган кайры сыман җыерчыклар баскан иде. Сатлыклар дип тиргәп алды ул, әллә кулларын каплаган җыерчыкларны. Шул чак чәйнекне алырга дип тоткан сөлгесе әллә ничек кенә кулыннан төшеп китте. Тиз генә илеп алмакчы булган иде дә, биле бирмәде. Аның куллары карт тирәк ботаклары шикелле һавада эленеп калган иделәр. Чәйнек сызгыра да сызгыра. Чәйнек берни белми ул, һаман сызгыра. Тик күпме генә сызгырмасын, Әдибә карчык ул чәйнектән башка бер дә чәй эчмәячәк инде. Җаны сонын ташлап чыгып киткәч тә, Әдибәнең башында уе дәвам итте әле. Нәрсә белсен чәйнек? Берни белми ул. Аның тагы ничә тапкырлар укталып та өлгермәгән бер эше калды фани дөньялыкта. Тирәк кәүсәсенә кеше буе биклегендә генә уеп ясалган сурәтнең ни икәнен беләсе килә иде. Алсу төскә буялган шул сурәтне тирәк яфраклары белән каплап, Әдибәдән гел яшербрәк торды шикелле. Теге ак күлмәкле кызны кочып, мөхәббәтен аңлаткан егет уеп ясаган йөрәк әле дә шунда. Тик тирәк аны җыерчыклары белән шул кадәр эчкә яшергән, һәм инде анда йөрәк икәнен беркем дә таный алмас иде.